Фронтта ауыр шартларда кішілерінің ғымырлерінде құтқарып қалғандар. Бейік Ватан соғышы елларында табиплар миллионланған яралы солдатларны сафқа бастырған. Шушы табипларының бірісі Қозанның мақтаулы кішісі Әсхат аға Ғиниятуллин көптен түгілгіне 100 яшын тудырды. Март ахырында Әсхат Ғиниятулла улы 100 яшьлек юбилейін белгілеп өтті. Үзін құтларға келген қонақларны дулқынланып қаршылаған. Себя чувствую напряженно довольно, такой не ожидал даже такого внимания. Ул башкаларга игътибар бирергә күнеккән. Әсхат Ғиниятуллин гомерен медицинага багышлаған. Ветеранны котлап, кулларын кысканда Республика сәламәтлек саклау министрының да дулкынлануы сизелде. Спасибо, народ. Әңгәмә шомлы сугыш еллары вакыйгаларына бәйле хатирәләргә барып тоташты. Ул вакыйгалар гел күз алдына килә ди ветеран. Ул 20 яшендә үз теләге белән фронтка китә. Фронтта беренче көнне үк дошманнар безне бомбага татты. Урманда агачлар артында тордык. Яраланучыларга пуля астында беренче ярдәмне күрсәттек. Мин сугышта зур чыныгу алдым. Студент вакытта да, сыграк та бу тәҗрибәнең табиб буларак зур ярдәме тиде. Соңрак студент табибның яңа сәләте ачыла. Яралыларга операциялар ясый башлый. Аннары булачак хирург медицина санитар взвода командиры итеп билгеләнә. Сугышчан хезмәтләре орден һәм медальләр белән бүләкләнә. Сугыштан соң Әсхат Ғиниятуллин Казан шәһәре Баулы районында хирургия өлкәсен күтәрә. Хәзер ул ялгызы яши, социаль хезмәткәрләр булыша. Кайчагында ул үзе дә табиб киңәшләрен бирә. В первую очередь читает инструкцию таблетки обязательно. У него очки, лупа, он все сам читает. Очень умный. Таких, наверное, нет людей. Все инструкции лекарств мы распечатываем ему в увеличенном виде. 100 яшьлек юбилейын билгеләп үткән табиб һәркемне сәламәт яшәү рәвешен алып барырга өндәй. Үз үрнәгендә начар гадәтләрне өнәмәвен, кешеләргә карата яхшы мөгамәләдә булырга кирәклеген, озак яшәүнең сире шунда булуын әйтә. Ләлә Зайнуллина, Эльвира Файзуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.